Шығарылышыбызны китап ачлым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүз сәхифәнең авторы Ләлә Зайнуллинаға. Исәнмесез, изге Рамазан айына аяк басабыз. Казанның Ярдәм помощь фонды бинасында Рамазан айын каршылау темасына эшлекле сөйләшү узды. Шунда ук Braille шрифты белән бастырылган Коръән тәфсирен һәм Гыйбадәтел Исламия китабы да тәкъдим ителде. Коръән тәфсире һәм Гыйбадәтел Исламия китабы Braille шрифты белән беренче тапкыр басыла. Типографияда башка китаплар арасында біз күрмәүчеләр өчен дә Braille система буенча китапларны бастырабыз. Ул безнең күрмәүче кардәшләребез дә Коръәнне һәм башка төрле китапларны, ислам дине буенча китапларны укырга һәм ислам динен өйрәнергә хакы бар. Хәзер күрмәүче мөселман кардәшләребез Коръән тәфсирен укый алачак. Моңа кадәр аларның укырга мөмкинлекләре аз иде. Коръәннең аятләренең тәрҗемәсе һәм аның белән генә шикләнми, әле монда истәмәсе һәрбер аятка аңлатылу китерелә һәм инде истәмә хадисләр. Укым дисәм мәгълүмат юк иде. Иранам дисәң җай юк иде. Ә менә шушы китапларга нигезләнеп, инде Аллаһ Тәгаләнең ылыклыгын, аның булган нигъмәтләрен таңларга, шөкер кылырга бер мөмкинлек. Әгәр Коръән бер олы китап булса, Braille шрифты буенча басылган китапның саны 10 томга җитә. Бу хезмәт беренче башла Braille системасында урыс телендә Калам шариф, перевод смыслов священного Корана. Бу бик мөһим, бик кирәкле китап. Нашондай 10 китаптан Калам шариф тора. Бер Калам шарифны бастырыр өчен безнең чыгымнар бер китапка 15 мең сум. Безнең күрсәтелгән Коръән бу араб телендә, оригинал Коръәннең үзе Braille системасында. Шулай ук күрмәүче кеше өчен бер китаптан, мусхафтан тора, күрмәүче кешегә ул 6 китаптан тора. Әлеге китапларга ихтыяҗ зур. Күрмәүче мөселман кардәшләргә китаплар бушка таратыла. Ярдәм фондының менә бу Braille системасында нәшр ителгән китаплары ул Коръән гыйлемен өйрәнүгә керткән бик зур өлеше. Аллаһ разый булсын, килер көннәр бу хезмәтне галимнәр өйрәнер. Бу хезмәт халыкка безнең Россиядә генә түгел, башка мөселман илләренә, мөселман булмаган илләргә дә таралыр дип уйлыйм. Китап киштәбезгә детектив жанрлы әсәр Рәдиф Сәгъдинең бер гаилә сүрәте китабы өстәлде. Үсмер елларында Рәдиф Сәгъди алдында 3 юл криминалга кирип китү, спортта калу, артист булу мөмкинлеге була. Ә ул өчесеннән дә котылып, язучылыкны хуп күрә. Без бер нәрсә укымыйбыз күпчелек чакта. Кирәк булса гына. Балалар телефонда, башкалар компьютерда үзендә җимерә, аннары 5 минутта нәрсә караганды оныта. Китап ул сеңеп кала. Китап ул адәм баласының хыялын ача. Казан утлары журналы китапханәсе сериясендә басылган китап Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда укучы хозурына тәкъдим ителде. Менә 18нче китап, 17 китап чыкты бит инде, шул 17 китапның берсе дә кадерсез түгел. Казан утларында эшләгәндә Рәдиф Сәгъди әсәрләренең редакторы булган язучы Камил Кәримов татар әдәбиятында детектив жанрларга ихтыяҗ булуын ассызыклады. Безнең буын Мәхсүм Насыйбуллин дигән детектив язучыны укып үсте яшь чакта. Аннан соң инде Рауи Мирхәйдәровның булган детективын тәрҗемә итеп карадык. Бетте, ул тәрҗемә ителеп. Һәм бер бушлык туды. Дөресен әйткәндә, детектив язучыларыбыз безнең шушы бармак белән санарлык дисәң дә, Рәдиф Сәгъди дигәннән туктап калырга туры килә. Рәдиф Сәгъди теманы бик яхшы белә. Материалларны белеп яза. Чөнки бу әдәбияттагы хәзерге бушлыкны тутыру сиңа кала. Рәдиф Сәгъди нинди генә жанрга алынмасын, аның үз стиле алымнары бар. Шунысы кызык, бу китапны укыганда менә әзер кино сценарий күз алдына килеп баса. Әзер менә аның бөтенесе бүленгән, анда күренешләр барсы да күз алдына. Моны фақат бүгенге көндә менә кино итеп ясап, хәтта тик зур халыкка менә татар халкына күрсәтеп тә була торган. Әдәби кафега җыелган китап сөючеләргә Дастаннар елы уңаеннан Базарбай Бикшәнтәев музыкаль бүләк ясады. Ул Идегәй дастаныннан үзек башкарды.
Айдыл юрт, еділ бойымен юрт, құтлы болсын туған юрт. Татмедиа проекты бойынша китап шығару идеясы Қозан утлары журналы баш мөхәррире Рүстәм Галиуллинныкы була. Biz 2 yıl içinde indi şuşu seriyada 18 kitap buldurduk. Başta kalar 2000 tirajdan çıkalar idi. Lakin indi 9. kitaptan 3000 tirajdan çıka başladılar. Şun mərnətdə totaşa dediktiv. Edip sərdi özünə xas yazışı qılığını bilen özünün tanışının ulemin yazışı kişi şu tiyişli organlar yardımı bilen birge aşıqlap götürüşünü tapa. Рәдиф Сәгъди китаптагы вакыйгаларны чын тормыштан алып яза. Геройларның вәхшилеген, явызлыгын тирән психологик кичерешләр аша мавыктыргыч сюжетка кырып тасвирлый. Китап уку безнең калебебезне паклар дип бүгенгә саубуллашам.